Тагын дәрес әзерләргә. О, апа кайткан мәктәптән. Арып кайттыңмы әллә? Әйе. Юк, аны бит дәресне дә дәрес әзерләр алдыннан бераз гына уйнап алырга мөмкин. Аннан соң дәрес әзерлисең дә һәм дәресне тиз генә әзерләп бетерәм дә, аннары тагын уйныйм дип. Эх, линейка булса. Ничек сызыйм инде мин хәзер моны? Ә кая соң линейка? Юк. Сиңа исәпләргә кирәкме сантиметрларны? Әйе. Ә аның шулай ук бер лайфхак бар. Әйдәгез, мин сезгә күрсәтәм. Болай итеп ябылып куела бит инде ул. Сез менә болай итеп сумка сыман да йөрергә була. Урамда модница булып. Анасына өргән эт бүре авызына төшәр ди. Тагын дәрес әзерләргә. О, апа кайткан мәктәптән. Арып кайттыңмы әллә? Әйе. Юк, аны бит дәресне дә дәрес әзерләр алдыннан бераз гына уйнап алырга мөмкин. Аннан соң дәрес әзерлисең дә һәм дәресне тиз генә әзерләп бетерәм дә, аннары тагын уйныйм дип. Шулай дип уйласаң, шулай дип эшләсәң, җиңелрәк була. Сәлам барыгызга да, дуслар, эфирда Әти һәм мин тапшыруы. Уку елы башланды. Һәм безнең бүген тапшыруыбызда мәктәп темасына карата лайфхаклар булыр. Нәрсә икән беләсезме лайфхакның? Әйе. Нәрсә ул? Җиңелне белмим инде. Яхшырта һәм җиңелрәк ясый. Дөрес, ниндидер гади генә әйберләрдән кулланып, үзеңә шул эшне җиңеләйтә торган әйберләр, әйме? Лайфхак дип атала. Мәсәлән, менә балалар сезгә дәрес бирделәр, әйме? Менә сезгә бирем бирәм мин. Мин сезгә бирәм, мәсәлән. Хәзер. Менә монда фломастерлар. Күрдегезме, күпме фломастер монда? Бик күп. Менә, мәсәлән, сезгә бирәм мин 3 фломастер. Әйе. Әйеме? Бирәм. Һәм бирәм сезгә менә шушындый резинкалар. Аны теш белән ашарга кирәк. Шулай тәмлерәк. Һәм сезгә, мәсәлән, әйтәм мин. Шушы эш фломастер ярдәмендә ясап бирегез әле миңа, мәсәлән, идеаль түгәрәк дип. Циркуль юк сезнең. Нәрсә эшләр идегез икән? Ә минем караганым бар, ничектер анда менә болай тотырга кирәк, берсен ачырга һәм болай итеп ничектер. Ага, ага. Бәйләргә бугай инде шунда. Әйе. Һәм менә була, менә дигән циркуль инде, мәсәлән. Айда сызып Ләкин кара, бу сызыламы соң? сызылмай дип уйлыйм мин. Шуңа күрә аркылы нәрсәдер кирәк, шулаймы? Синең фикерең дөрес. Безнең фломастерның кайсы башы? Ике башы да ачыламы? Әйе. Әйдә, калын ягын калдырабыз. Менә мондарак куябыз. Фикерләвең дөрес. Әйдә, ясап карыйбыз үзебезчә. Тагын бер резинка кирәк миңа. Монда хәзер менә боларны эләктерәбез, име? Хоп. Һәм тагын Хоп. бер. Хәзер. Хоп. Ой, буталдым. Хоп. Кире сүтә алырбыз микән? Әйедер. Син аны каты итмә. Менә. Һәм монсын. Хоп. А хәрефе булып чыга. А хәрефе. Ага. Менә резинканы шулай төрле-төрле якка бөтеркәчләп. Шундый сүз бар, бөтеркәчләп, кызык әйме? Әйе. Бөтеркәчләп. Менә болай итеп ясыйбыз. Әгәр дә безгә аны әзрәк кенә кысарга кирәк булса, менә шулай итеп куябыз. Хәзер ачабыз фломастерны. Икесен дә? Икесен дә, мәсәлән. Һәм куябыз. Менә болай уртага куйдык. Һәм кәгазьне әйләндерәбез әкрен генә. Идеаль түгәрәк. Мескен фломастер. Опа! Жыртып бетерде. Әй, мин катырак басканмындыр, шуңа күрә бәлки. Менә. Күрсәтик әле. Күрдегезме? Идеаль түгәрәк. Мондый идеаль түгәрәкне, мәсәлән, бер мәзәге дә бар бит аның. Хәрби хезмәттән кайткан бер егет, аны мәктәпкә эшкә алганнар хезмәт дәресе укытучысы итеп. Яисә физкультура инде, әйме? Һәм инде кергән дә ниндидер дәрес барганда тактага түгәрәк ясарга кирәк булган моңа. Ул алган да акбурны хоп итеп, шулай итеп ясап куйган һәм тип-тигез шундый түгәрәк чыккан. Бөтенесе аптыраган, ничек инде, каян өйрәндең, ничек алай тип-тигез була ала? Ә мин хәрби хезмәттә вакытта ит тарткыч әйләндердем гел. Мин ашханәдә ни, ашарга пешердем, эшләдем һәм шунда ит тарткыч әйләндердем ди. Менә шуннан шундый идеаль түгәрәк. Менә шулай итеп сез дә беләсез, әгәр дә циркуль булмаса да, идеаль түгәрәкне ясарга мөмкин. Эх, линейка булса. Ничек сызыйм инде мин хәзер моны? Ә кая соң линейка? Юк. Сиңа исәпләргә кирәкме сантиметрларны? Әйе. Ә аның шулай ук бер лайфхак бар. Әйдәгез, мин сезгә күрсәтәм. Синең линейкаң юк, миндә бар. Иске булса да, ләкин ул безгә ярдәм итәчәк. Әйдәгез, болай итәбез. Менә карагыз, безнең әле кәгазь калды бит, әйме? Без шушы кәгазьгә хәзер ясыйбыз. Менә шулай итеп сызып чыгабыз хәзер. Менә мәсәлән 0. Күрсәт әле безнең, кулың алып тор әле, Зифа. Менә 2, 3. Әгәр дә ручканың бар бит әле, тулысынча ни генә. Менә мондый зәңгәрсез, тулысынча үтә күренмәле. Бар. Андый булса инде җиңелрәк. Менә кертеп куйдык бит. Һәм хоп, син утырасың, синең юк туры таягың, әйме, үзең белән. Нәрсәдер исәпләргә кирәк. Мәсәлән, шакмаклы, шакмакта бит инде җайлы. Ике шакмак ул 1 сантиметр, шулаймы? Әйе. Ике шакмак 1 сантиметр. Әгәр дә шакмаклы түгел икән, синең мондый кәгазь һәм сиңа кирәк 2 сантиметрлы, 2 сантиметрга 2 сантиметр шакмак ясарга. Һәм карыйсың моннан, күрдең менә? Бер. Әйе, менә сыз. Булды. Менә 2 сантиметр булды. Хәзер монда куябыз. Һәм 2 сантиметр сызабыз. Мондамы? Бер, ике. Әйе. Булдымы? Һәм монда куябыз хәзер. Сызабыз 2 сантиметр. Һәм былайга куеп 2 сантиметрны сызабыз. Менә 2 сантиметрга 2 сантиметрлы шакмак безнең әзер. Бу инде төгәл үк түгел, ләкин булмаган очракта менә хәзер исәпләп тә карый алабыз. 2 бармы? Бар. Бар. Монда 2 төгәл. Монсы менә монда әз генә артка киткән, шуңа күрә. Монда шулай ук 2, монда шулай ук 2. Бу осталыклар сезгә мәктәптә ярдәм итми калмас, кирәге чыксын, исегездә калдырыгыз һәм калганнарын да өйрәтегез. Менә мин шундый лайфхак беләм дип мәктәптә шушындай әйберне ясый аласыз. Ә менә сезгә күрсәтәм каләмне. Менә ул. Менә карый аласыз сез монда. сантиметрлар язылган һәм сызыклары. Бу 5 сантиметрлы. Ага. Нәрсә эшлисез? Да, рәсем ясыйбыз. Кызлар! Бу капкачлардан туйдым инде мин. Бөтен өй буйлап ята. Ничә тапкыр басырга була инде? Интернеттан карап карыйбыз. Нәрсә карыйсың? Лайфхак. Нинди? Берәр нинди? Эй, сез әле анда ул интернетларыгыздан уйлап тапканчы, мин сезгә хәзер үзем уйлап чыгарып ясап бирәм. Оп! Кисәбез резинканы. Зифа, син миңа булышасыңмы? Аһа. Безгә монда ябыштырырга кирәк хәзер скотч. Скотч. Скотч, скотч, скотч. Ул кайсыдыр яктан башланырга тиеш. Иң авыры скотчның Әйдә баш. башын табу. Шул яшелдәдер инде ул берәр кая. Чыгамы? Бу безнең сары. Кале? Менә монда болай күрсәтә, болайгадыр. Болайга таба күрсәткәч, димәк, ул менә монда булырга тиеш кебек тоела сыман. Ләкин бу түгел ахыр ул. Менә, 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 монда түгелме? Менә, таптым. Ура! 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 Хәзер Зифа капкачны менә болай тотып тор әле. Хәзер менә бу болай куйыйкмы, әйдә? Менә шушылай. Юк, менә шушылай. Менә шулай куябыз да, әйме? Һәм хоп. Хоп итеп янәсе. Менә болай итеп ябыштырабыз. Кисеп ал әле скотчны. Кис. Булды. Һәм бу башын алабыз да менә монда ябыштырабыз. Скотч, пинцет, Нәрсәгә? болай гына скальпель. Һәм кис. Юк, тегеннәнрәк яшел кырыеннан кис. Манча. Әз генә яшеле калды. Ярар, әз генә яшеле калса. Һәм, опа, атагыз тиз генә уйлап тапкан лайфхак. Менә шулай итеп аласың да, болай итеп ябылып куела бит инде ул. Сез менә болай итеп сумка сыман да йөрергә була. Урамда модница булып. Әгәр дә сезгә нәрсәдер рәсем ясарга кирәк икән, аласыз, оп, ачасыз. Ул менә монда тора. Ул комачауламый, монда асылынып тора ул. Ясадыгыз, мәсәлән, яздыгыз, әлбәттә инде, әти дип, һәм мин. Язып бетердегез, эшегез бетте. Аласыз да, оппа, ябып куйдыгыз. Һәм атагыз аягы белән әлеге капкачларга басмый дигән сүз. Лайфхак. Шәп. Ошадымы? Әти һәм мин. Тапшыруы. Менә шундый лайфхак, иптәшләр. Белмим, күпмегә кадәр чыдар. Скотчның көче һәм балаларның көченнән дә тора бит әле. Болай итеп шорт итеп, каты итеп ачып җибәрсәләр. Ләкин аны ясарга мөмкин катырак итеп тә җеп белән. Мондый резинка булмаска да мөмкин. Җеп белән ясадыгыз, куйдыгыз һәм бер нәрсә бер кая да таралмый. Бераз гына без инде телевизор караучыларыбызны, дусларыбызны лайфхаклар белән таныштырдык. Бераз гына ял итеп һәм уйлап алыйк әле. Татар халык мәкальләре сәхифәсе. Менә шундый мәкаль сезгә. Анасына өргән эт бүре авызына төшәр ди. Анасына өргән эт бүре авызына төшәр. Мин беләм. Нәрсәне аңлата икән әлеге мәкаль? Әйдәле, Зәлия. Әйдә башта Зифа. Зифа? Зифа, син ничек уйлыйсың? Нәрсә турында бу? Белмим. Менә бит җайлы бит инде. Анасына өргән эт бүре авызына төшәр. Менә шундый татар халык мәкале. Юкмы фикерләрең берәр? Күз алдына килдеме соң берәр эт? Өрә торган. Күз алдына килдеме менә бәләкәй генә эт баласы үзенең әнисенә өрә, әйме? Батыр өрә. Мәсәлән, әйме? Өрә ди әнисенә. Һәм андый эт бүре авызына төшәр ди. Нәрсә турында, нәрсәне аңлата? Әйдә. Эт ул кеше шикелле һәм ул кеше. Кеше мәгънәсендә, әйе. Әнисенә өрсә, Өрсә бу очракта нәрсә аңлата? Кычкырса анда шундый. Талашса, каршы эндәшсә, ә? Ул аның белән начар әйберләр була инде. Харап булачак. Әйе. Әрәм булачак. Әгәр дә инде әни, әниеңә бу очракта менә апа дөрес әйтте, әйеме? Анасына өргән эт, эт, мәсәлән, кеше образында менә кеше дип карадык ди. Һәм шул бала әнисе белән кычкырыша икән, талаша икән, аңа каршы эндәшә икән, аны тыңламый икән, аны начарлыклар көтә, андый бала миһербанлы, шәфкатьле булмый. Һәм аны шундый ук явыз кешеләр аны бетерәчәк һәм юлдан яздырачак. Һәм ул туры юлга баса алмаячак һәм ниндидер зур, матур нәтиҗәләргә ирешә алмаячак. Менә шундый мәкаль, менә шул хакта иде безнең бүгенге мәкалебез. Шуңа күрә сез инде барыгыз да беләсез, әти, әнине тыңларга кирәк, аларның сүзләре һәрвакыт дөрес икәнен онытмаска кирәк һәм уртак тел табып, матур, тәртипле балалар булып үсәргә. Минем дә мәктәпкә барасы килә. Анда пиццалар саталар, уйныйлар. Әйдә алайса син минем урынга бар, ә мин синең урынга барам. Ә син дәресләреңне әзерләдеңме? Юк. Мә башта әзерлә. Ой, юк. Ә аннары мин барырмын диген, әйме? Аннары мин барам. Ә без сезнең белән саубуллашабыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Киләсе тапшыруларда очрашканга кадәр. Әйбәт укулар булсын, тәртипле булыгыз, дәресләрегезне вакытында әзерләп, бишлеләр алыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Эшлә, эшлә, әйдә. Әзерлә. Күп калмады инде сиңа 11-не тәмамларга.